Шит илләргә китсәләр дә туган як үзенә тарткан. Бүген милләттәшләребез арасында яшәү урынын үзгәртүчеләр күпме? Шит илдә уңышка ирешү авырмы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмазга Фиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, инде кагыйдәләрне аңлаттым. Килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет белгесе. Шунда студияда безнең бүген кунаклар, алар инде укыган, шит илдә эшләгән, тормышны күргән дип әйтик, ләкин барыбер ахыр чиктә туган якларына әйләнеп кайткан милләттәшләребез. Менә һәр кайсыгызның тарихы белән аерым танышып китәсе килә. Айдар, менә син кайларда булдың һәм нинди максат белән шит илгә киткән идең? Мин Малайзиянең Халыкара университетында ислам финанслары бүлегендә укыдым. Һәм мин моңа кадәр ислам университетында укыган идем, һәм миңа тәкъдим иттеләр, теләгем бармы дәвам итәргә укуны Малайзиядә. Моңа кадәр мин Казан дәүләт университетында укыган идем финанслар бүлегендә. Шуңа күрә мин әйттем, яхшы, укырбыз дип киттем. Андагы уку үзенчәлекләр турында сөйләшү, чөнки Малайзия шуннан да бик үзенчәлекле ил ул. Һәм ни өчен сайлаганын белсә, син кайларда булдың? Мин Алманиянең Кöln шәһәренең музыка һәм бию югары мәктәбендә белем алдым. Монда инде әлбәттә Казан дәүләт консерваториясын тәмамлагач, мин инде белемемне арттырырга Европага китергә булдым. Зөлфәт, син дә ялгышмасам, шул ук юлларны таптагансың. Шулай ук мин дә Алманиянең икенче шәһәрендә, Любек шәһәренең музыка югары мәктәбендә 2 ел белем алдым. Надир, кайларда эшләдең, кайларда тордың, яшәдең? Америка Кушма Штатларына 18 ел элек киттем. Анда космоста мөмкинлекләр зуррак бар дип уйладык. Шуңа күрә без анда күчтек тә. Мин университетта ракетный конструктор булдым. Америка Кушма Штат армиясендә рядовой һәм офицер булдым. Аннан соң Кремниевый долинада үземнең компанияны ачып, беренче 3 яссы басучыда 3D принтерда ясалган ракеталарны җибәрдем. Әмма хәзер монда Татарстанда, Казанда үсешне күрәм, шуңа күрә монда килеп бөтен татар халкын бергә үсеп космоска омтылабыз. Космоска барырга күп вакыт калдымы татар кешесенә? 5-8 ел дип уйлыйм. Бөтенесе тиз итеп эшләсә. Һәм төп сорау кызыксындыра, ни өчен яшьләр омтыла икән шиткә? Менә күп кенә инде студент елларында укыганда да, шул ук мәктәпне төгәлләүчеләр арасында да мин һичшиксез шит ергә барачакмын, кемдер күпмедер вакыт аралыгына, кемдер инде озак вакытка. Менә нәрсә итерә икән? Сен ничек уйлыйсың? Яшьләрне нәкъ менә шит илне сайларга. Ләкин бит барыбер үз туган якларына әйләнеп кайталар алар. Хәзер бит шикләр юк, һәм яшьләр алар гомумән җиңелчә эшкә карый. Һәм бер җирдә генә утырып, син алга таба бара алмыйсың. Син гомумән як-ягыңа каранып, шит илдәге коллегаларың белән аралашып, алар белән шушы җирлектә үзеңнең опытыңны арттырып, син инде югарылыкка менә аласың минемчә. Бу шуннан да килә, әлбәттә. Хәзер интернет заманы, хәзер интернеттан карап, син инде кайсы университетка, нинди укытучыга, инде менә мин музыкантлар ягыннан әйтәм инде, үзеңә профессор сайлап, аның белән эш итәргә барасың минемчә. Хәзер бит инде сез әйткәнчә шул ук технологиялар заманы, аны шул ук Татарстанда, Казанда утырып та өйрәнергә буладыр бит. Әллә күрергә кирәк, барырга кирәк, һәм бәлки әле үзеңне дә күрсәтергә кирәктер, әйме? Шунысы да бар, әлбәттә үзеңне күрсәтергә кирәк, бу һичшиксез. Ләкин мәсәлән, менә мин пандемия алдыннан укыган кеше буларак, безнең гомумән заочный форма юк. Безнең һәр вакыт без монда укытучы белән күзгә күз карашып укырга тиеш. Бу инде музыкантлар шулай укыйлар, тәҗрибә туплыйлар. Германияның нәрсәсе җәлеп итә? Инде сез беренче генә кеше түгел, без инде тапшырга кадәр Муса Маликовны да искә төшергән идек. Менә анда әллә татар музыкантлары, татар музыка сәнгатендәге кешеләр өчен аерым ниндидер урын бармы? Менә ни өчен барасыз анда? Мин Муса Маликов белән бөтенләй риза, чөнки музыкантлар өчен бик яхшы шартлар Германиядә. Һәм анда шуннан да бик кадерлиләр, бик бәялиләр. Һәм шуннан да менә югары гына музыкантлар түгел, менә урта гына музыкантлар гел концертлар куялар, һәм зур залларда гына түгел, кече залларда да, һәм андагы халык гел залларны тутырып, гел яратып тыңлыйлар. Айдар, ни өчен Малайзия? Шуннан да бит аңлашыла Европаның алга киткән илләре. Менә Малайзиядә белем алу ничектер башка семейка бүген аңлатып китәләр.
Юк, нишләп башка сыймаслык инде. Аларның яктан белем системасы бик югары. Малайзия бит ул Британияның элекке колониясе, һәм алар шул Британиядан иң яхшы якларын алып, үзләренә үзләштерделәр. Һәм шуңа күрә Малайзия уку ягыннан начар дип әйтмәс идем. Безнең белем бирү дәрәҗәсе белән чагыштырсак, алар күпкә алга китмәгәндер бит инде. Анда беләсезме, анда ничектер иркенлек күбрәк менә. Университетка укырга керәсең дә, мәсәлән, син үзең төзисең, үзеңнең графигыңны. Безнең университетка кебек син группага төркиләр дә, һәм син шул группа белән йөрисең. Университетка син киләсең дә, үзең төзисең. Кайсы фәннәрне син бу ел укырга телисең? Кайсыларын киләсе елга, кайсылары сиңа кирәк, кайсылары юк. Хәтта остазын да син үзең сайлыйсың үзеңә. Менә шул яктан Малайзиядә уку миңа ошый, һәм гомумән менә сездә ничек булгандыр, Илюса, белмим. Сездә дә шулайдыр, әйме? Читләрдә гомумән шулайдыр дип уйлыйм. Гомумән анда укыту системасы икенче безгә карый. Ләкин мин шуны да әйтеп үтәсем килә, мин әлбәттә консерваториягә укырга керер алдыннан мин урысча әйткәндә средний звено музыкальный колледжда укыдым. Аларда кызганычка каршы ул система юк. Һәм шуңа күрә мин инде специалитет булып килгәч, миңа шундый зур итеп карыйлар иде. Син бит шулай, син бит инде мастер, син нишләп йөрисең безнең арада диләр. Ләкин мин анда үземә бик күп әйбер алдым. Бәлки бу безнең шулык җыр сәнгате югарырак баскычта дигәнне аңлатадыр. Башкалар белән чагыштырганда. Алай түгелме? Белмим, бәлки шулайдыр, бәлки аларның укыту системаларындадыр. Ансы да сораулар тудыра. Надир, менә күпләр хыяллана бит инде. Әле бигрәк тә шулык Америкада яшәүчеләрнең Америка хыялы дигән төшенчә дә бар. Менә ни өчен баралар анда? Ни өчен анда мөмкинлекләр күбрәкме? Финанс яктан шартлар яхшыракмы? Советлар Союзы таркалгач, мир биполярный, однополярныйга әверелде һәм бөтенесе шул центрга омтыла башлады. Минемчә, татарлар бөтен дөньяда булып, бөтен нәрсәне өйрәнеп, хәзер кире кайталар да үзенең белемнәрен монда татар цивилизациясын үстерергә омтылалар. Американ хыялы ул үзеңнең дөньяны кору. Чөнки анда шул кадәр күп иреклек, син фермер булып мылтык ата аласың, я Илон Маск булып космоска оча аласың. Хәзерге вакытта биткоин барлыкка килгәч, долларның көче юкка чыкты дип әйтергә була. Шуңа күрә бөтен дөнья бер син теләсә кая була аласың. Һәм мин уйладым, мин бит ракеталарны монда төзи алам. Шуңа күрә минем өчен бу китү, өйрәнү һәм кайту булды. Һәм безнең видеоязмада бар, Алсу Җиһаншина гарәп әмирлекләреннән карап үтигәләр дәвам иттерәбез. Birleşken Arap Emirlikleri'nde yaşam özü bir lezzet. Anda algan tecrübe beni nıkıttım. Kişilerin kurgan kulka, İslam dininin matırlığı, zalga ruhi azam. Şit muhitke iyelenirge avru bulsa da dura-bara iyelendim. Yoma dostlar taptım. Kup sonlu işarışlarda tatarlarının kubliligine inandım. Şitil tatarları bilen işarışlarda uşqa uzmada. Ama tuğan elini sağını hisi kişirek idim. Ияләнеп беттем дигәндәгенә көтеп алган отпуск ялы килеп җитте һәм шуның белән бер рәттән паспортымның куллану вакыты чыкты. Пандемия аркасында китүем кичектерелеп торды. Шул сәбәпле мин хәзер читтән торып әле дә эшлим. Дусларым белән алышам, әмма Казаным миңа үземә шәхсән җаныма бик якын. Әйтәләр бит, үз читилдә солтан булганчы, үз илеңдә олтан бул дип. Шуннан чыгып, минем фикеремчә, кайда гына торсаң да үз милләтеңә, динеңә, илеңә хезмәт итәргә кирәк. Татарлар белән аралашу дигән фикердә яңгырады. Менә сез анда барганнан соң дип әйтик, чит илгә барганнан соң татарлар белән аралаштыгызмы? Анда күп идеме? Алмания татарлары белән әлбәттә без элемтәдә идек. Чөнки мин артист буларак, мине кайбер андагы яшәүче татарлар инде белә иде. Шуңа күрә алар мине һәр даим миңа ярдәм итеп тордылар. Мәсәлән, минем андагы премьерама, спектакльдә мин дебют җырлаганда, алар барысы да килделәр. Ул әлбәттә минем туганнарым килгән сыман бик якын һәм бик тәэсирле спектакль булды. Һәм тагын сорау туа, Малайзиядә татарлар күпме? Бармы алар гомумән? Малайзия алай популяр түгел татарлар арасында.
Ял итәргә дә килмиләрме? Ял итәргә киләләрдер, ләкин кем белә, бәлки алар башка регионнандыр. Булай Малайзиядә бер генә гаиләне белә идем. Мин Куала-Лумпур шәһәрендә яшәдем, Малайзияның баш каласында. Һәм бер генә татар гаиләсе иде. Ул уда булса, минем мәктәптә мине гарәп телен укыткан укытучым булып чыкты икән ул. Бу теге Индия сериалларындагы кебек, теге 16 елдан соң без күрештек. Ул мине танымады, мин аны таныдым. Һәм ул менә шул мин укыган университетта профессор булып эшли иде. Тарихны укыта. Америкада безнең милләттәшләр шактый күп. Шулай Татарстаннан китеп торучылар да бар. Әйе. Сез еш аралашып җыелыша идегезме? Мин үзем артык күп аралашмадым, күбесенчә Американың мәдәниятен, телен һәм башкаларын һәм кешеләрен белән кызыксынган идем. Әмма шул ук вакытта шул сабантуйларга җыелышып, я берәр нинди шашлыкларга җыелышып, әлбәттә күрешкәнебез бар. Иң кызыгы ул, мәсәлән, Япониядә яшәгән татарлар Америкага күчеп, бер кайчанда Советлар Союзында яшәмәгән татарлар, бик кызык татарлар, алар безнең кебек, әмма шул ук вакытта безнең кебек түгел, урыс телен белмиләр, һәм бик катгый дип әйтергә була. Телне һәм динне саклар өчен анда бик көчле итеп үзеңнең тамырларыңны хәтерлә истә тотарга кирәк. Зөлфәт, еш аралашайсызмы татарча? Юк, андый мөмкинлек юк иде, ләкин менә Казаннан Альбина исемле студент мин укыган шәһәрдә укыды. Орган дигән инструментны белсәгез, анда ул бик популяр, чөнки ширкәүләрдә бөтен служениялар дип әйтик инде, орган белән бәйле. Һәм бу яктан бик көчле мәктәп инде анда. Менә татарлар киләчәктә чит илгә омтылырмы, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы чит илдә яшәүгән һәм инде яңадан Татарстанга әйләнеп кайткан милләттәшләребез белән фикер алышуны дәвам иттерәбез. Һәм рекламадан соң безгә әле Таһир Насыйбуллин да килеп кушылды. Таһир, сәламлибез сине. Үзеңнең тарихың белән таныштырсаң иде. Кайларда тордың? Ничә ел тордың һәм ни өчен кире әйләнеп кайттың? Беренче тапкыр мин Татарстаннан чит илгә 13 яшьтә бардым. Бардым дип әйтү бераз дөрес булмас, чөнки әти белән әни җибәрде, дөресен әйткәндә. 13 яшьымдә идем, без нотариуска бардык та, әти белән әни ниндидер кагаз белән чыктылар. Хәзер син бер үзең чит илгә китә аласың дигән кагаз белән. Мин шалтырмадлар син теләгеңне дигән. Минем өчен ул бераз нидер, русча әйтмешле прикольно, ничектер, мин чит илгә барам, ләкин самолетка утыргач бик куркыныч булып китте. Һәм инде Стамбулга килеп җиттек, һәм Төркиягә барган идем, һәм Төркиядә беренче 1 сәгатьне бик яхшы хәтерлим. Таксида барган беренче 1 сәгатьне, аннарысын 2-3 ай мин тулай торактан, общежитиедан бер дә чыкмадым. Чөнки кичкенә генә бер бала идем, һәм ничек анда төрек телен дә бик яхшы белми идем. Һәм беренче 3 ай ничектер шулай узды. Аннарысын әкрен генә татарлар белән дә таныштым, андагы татарлар белән дә дуслар табылды, һәм шулай үземдә чит илдә яшәү тәҗрибәсен башлап җибәрдем. Һәм аннары тагын бер баргансың дип. Әйе, 1 ел 9нчы сыйныфны укыдым Төркиядә, аннарысын Казанга кайттым. Монда университетка керермен дип уйлаган идем, ләкин Төркияне бик каты сагындым. Һәм инде аннарысын анда бераз мөстәкыйль яшәргә өйрәнгәч, монда кире кайткач миңа бераз авыр иде. Әти белән, әни белән дә яңадан бергә яшәү, һәм шуңа күрә мин үземне бераз азат, ирекле дип хис итеп, тагын чит илгә чыгарасы килде ничек. Бәлки нәкъ менә иреклек эзләп китәләрдер. Шулай яшьләр, ничек уйлыйсыз, килешәсезме? Без монда сәбәпләрне ачыкларга тырыштык, ни өчен менә чит илгә баралар икән. Шул ирек, монда, мәсәлән, инде ниндидер бәйлелекләр, шул ук әти әнидән китеп, үзеңне мөстәкыйль яшәп карау дигән күренештә бармы? Мин калсам маҗаралар теле. Бу синең очракта. Калганнары олырак яшьләрдә киткәннәр. Төркия турында сөйләшә башлаганбыз икән, уртак якларыбыз күп бит, һәм яшьләр ни өчендер нәкъ менә Төркияне сайлый. Менә ни өчен дип уйлыйсың? Беренчедән Төркиягә эләгү бик җиңел. Юк, татар яшьләре турында сүз барабыз, әйе. Безнең бит мәдәният ягыннан бик күп охшашлыгыбыз бар. Мәсәлән, хәтта безнең татар бәйрәмнәрен без Төркиядә дә уздырабыз, Сабантуй һәм башка татар чараларын. Анда бик көчле татар диаспорасы бар. Һәм мин үзем дә хәтерлим, без студент булган чакта безнең анда Татарстаннан килеп Төркиядә укучы, хәтта студентлар берлеге бар иде. Һәм хәзер дә бар ул. Һәм без оештырабыз татарча КВН, ягъни ШТК һәм күп кенә чаралар.
Мен калса шуңа татарлар анда да бар дип исәпләп баручылар да күптер. Һәм шулай ук төрек телен өйрәнү җиңелрәк. Дип әйтү, башта җиңел ул татар телен белгәч төрек телен өйрәнү, аннан авыррак, аннан киресенчә бераз мишәтле дип әйтсәк була. Шуңа күрә татарлар, төрекләр бер ничектер дуслар кебек бер-берсен яраталар, шуңа күрәдер бәлки. Чит илдә нәрсәдән алып кайтасыз? Менә сез мәсәлән үзегез ниндирәк сыйфатлармы ул белем ягын соңлашыла. Тагын нәрсәләр алып кайтырга мөмкин чит илдән? Алманиядән ул минемчә инде ул тәртип. Ниндидер менә бу шүпләрне аеру, минемчә монда кайткач, минем өчен ул шундый бер бик авыр проблемага әйләнде, чөнки мин аны ияләнгән инде анда аерга, анда бөтен кеше бер савыткан сала. Менә шундыйрак инде бытовой әйберләр, мәсәлән, мине монда борчыды. Ләкин әлбәттә, анда да үзенең авырлыклары бар. Зөлфәт, син төгәллеккә өйрәнә алдыңмы бу вакыт аралыгында? Әйе, чыннан да бу миңа җитми торган бер өлеше характер ягыннан идеме. Һәм хәзер мин бик нык рәхмәт укыйм Алеманиягә, рәхмәт дип, һәм бөтен шул тәртип ягыннан килгән әйберләрне монда да кулланырга тырышам. Ни өчен кайттыгыз? Ни өчен анда тормадыгыз? Менә озаграк дип әйтик. Синең бигрәк кыска вакыт аралыгы булган. Анда калырга мөмкинлек бар, ләкин минем беләсезме, кеше яшьтән үк хыял бар безнең консерваториядә эшләргә. Менә мин 9 яшьтә без әти белән Казанга килгәндә, беренче мәртәбә консерватория бинасын күргәч, аның коридорлары буенча йөргәндә, ниндидер зур эмоциялар белән, ничек әйтик, тулып, шул менә хәзер 30 яшькә җиткәч тә шул эмоциялар белән бергә яшәп, шундый зур хыял бар инде. Кан барыбер тарткан инде сине үзең туган ягыңа. Әйе, шунда. Ансы да бар, ләкин менә нандыйның ничә озак еллар торганнан соң монда кире кайтуы гаҗәп шулай. Мин ничектер анда кибә башладым. Аларның культурасы, мәдәнияты безнеке түгел бит. Һәм анда Американы аңлап бетердем диярлек, аннан соң аңлыйсың, бу тирән түгел, әмма бездә тарих 1,5 мең еллык тарих, безнең шул кадәр кызык потенциал бар. Без тышта өйрәнеп, монда китереп, үзебезнең искиткеч цивилизацияны төзи алабыз дип уйладым да, аңладым. Мин анда максимум Илон Маск кебек 2 компанияны алып барыр идем. Монда целый цивилизацияны төзергә була. Демәк, ансы да, һәм без беләбез Айдарның да монда кайтып хәйрия проектларында катнашу. Менә ул чит илдән алган инде тәҗрибә һәм мөмкинлекләрдән чыгып эш иттеңме? Кем менә җавап бирә аласыңмы? Әгәр дә анда бармаган булсаң, катнашыр идеңме бу хәйрия проектларында? Бәлки катнашыр идем дә, ул дөресен әйткәндә бу ике нәрсә бер-берсе белән бәйле түгел. Менә чит илдән нәрсә үзем белән алып кайттым дигәнне әйтмәкче идем. Мин дөресен әйткәндә чит илдә яшәү менә дөньяга күзен ача. Бигрәк тә Малайзиядә, чөнки анда һәрбер дәүләт вәкилен син очрата аласың урамда. Һәм ничек алар яши, нинди телдә сөйләшә, менә шул бөтенесе тәҗрибә. Һәм шуңа күрә мин һәрбер яшь кешегә шундый тәкъдимем бар: чит илгә барыгыз, чит илдә яшәгез, дөньяны күрегез, күзләрегезне ачыгыз дип әйтмәкче идем. Һәм бүген мондый мөмкинлекләр бар, һәркемгә дә, кем теләгән барырга була. Ләкин ул авыррак иде, һәм ничектер чит илгә бару, ул бөтенләй чынга ашмаслык хыял кебек тоелса да. Һәм безнең Ринат Хәнәфиев та бар, видеоязмасын җибәрде үзенең, карап алыйк әле. 8 яшьтән Киргизиядә тордым. Атимне эшкә чакырдылар. Школны бетереп, художественное училище бетереп, художник театрда эшләдем. Пленэрга килдем чистайга. Сагындым, бик зур сагындым. Ну, хәзер килдем. Выставканы ачам, кайту. Менә шулай сагындым дигән сүзләрне беренче тапкыр яңгыратты. Сагындырамы туган як? Искиткеч бик. Кайткач кына сагындыра. Минем шулай булды мәсәлән. Мин үземне бик иркен хис иттем Малайзиядә. Чөнки анда теге шул менә космополит мохит, төрле культуралар, төрле мәдәниятлар, төрле илләр, төрле телләр. Ә менә Казанга әйләнеп кайткач кына мин шок каттым. Казан шул кадәр үзгәрде менә бу 6 ел эчендә, танымаслык.
Һәм бигрәк тә минемчә Казан менә мәдәният ягыннан бик кызык. Бик күп проектлар бара, бик күп чаралар уздырыла. Һәм мин үзем хәйрия проектында эшләсәм дә, булай җаным минем мәдәниятка бик якын, һәм мин карап тора идем. Менә ул вакытта Красный Алиф проекты бара иде, Нурбек Батулла үзенең алты битлеген алды. Һәм менә бу бамында шулар мин татарча сөйләшәм проектлары бара, татар музыкасы яңгырый. Һәм мин ничектер менә шаккаттым, һәм кайткач кына аңладым, никадәр Казанымны сагынганымны. Менә шул вакытта гына кайткач кына аңладым. Казанда яшьләр өчен шартлар күп. Әлбәттә, Әлбәттә, без чит илгә барып, менә Айдар фикеренчә күзләребезне ачып, Казанга кайтып, үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклаша алсак, минемчә бу бик зур бәхет һәм бу безнең киләчәгебез өчен бик зур дивидендлар. Таһир, син ниндирәк багаж белән кайттың? Менә нәрсәләр күреп, нәрсәләрне инде тормышта кулланырга, менә тормышыңны үзгәртерлек нинди мизгелләр күп булдымы? Күп булды. Мәсәлән, Төркияне алсак, Төркиядән мин төрек теле белән кайттым. Һәм хәзер бу миңа бик ярдәм итә, чөнки мин Казанда үземнең төрек теле мәктәбен ачтым. Һәм инде 3 ел эшләп килә. Һәм шулай ук тәрҗемәче булып та эшлим. Һәм менә Төркия белән тәҗрибә бар, һәм Кытай белән. Ләкин Кытайда мин бары тик 3 ай гына булдым, һәм бүтән анда яши алмас идем. Ни өчен? Чөнки ризык. Дөресен әйтәм, 3 айда мин 7-8 килограммга ябыктым. Бөтенләй бер нәрсә дә ашамадым. Бер тапкыр кибеткә кергән идем, һәм анда гриль тавык тора дип уйладым мин аны. Һәм әйтәм, егетләр шатланачак, алам да, өйгә алып кайтам дип алып кайттым, ләкин ул тавык карамельле тавык икән. Һәм без аны ашамадык. Һәм шуңа күрә андый ситуациялар күп иде. Шуңа күрә, әгәр дә багаж дип әйтсәк, Төркиядән төрек телен алып кайттым, Кытайдан Biraz ябып кайттым. Татарларга мөнәсәбәт ничегрәк икән? Менә сез үзегез аерым мөнәсәбәт сиздегезме? Татар иҗат әһелләренә буларагында, мәсәлән, милләткә карата аерым. Аңлашыла, сезнең әле бәлки күбегезне белеп тә бетермәгәннәрдер. Географик яктан бит инде барыбер Россиядә икән аңларга мөмкиндер, әле кайберләре Татарстанның Россиядә икәнен дә белмәскә мөмкин бит. Менә мөнәсәбәт үзгә булдымы? Сиздегезме? Бутылар Казахстан белән бутылар. Бутылар еш кына. Казан дигән шәһәрне ишеткәннәр бар. Универсиада, чемпионат мира узгачтым. Ләкин булай бик барыбер инде мин татар дип әйтеп, мин урыс түгел дип, мин татар дип әйтеп. Мин дә әлбәттә үземнең татарлыгымны белдереп йөрдем һәм мәсәлән инде үземнең сольный концертларымда, университетта бара торган сольный концертларымда мин әлбәттә татарча җырларга тырыштым. 1-2 әсәр татарча һәм бик күбесенә ул ошыйдыр, һәм аның тәрҗемәсен миннән сорап күбесе кызыксынды. Димәк, әле татар мәдәниятенә дә якынрак китергәнсез, башка милләт вәкиле әйянады. Минем дустым миңа бер вакыт бик шынлап әйтеп әйтте, алар татарларның яңадан көчле булудан бик куркалар. Һәм мин аны аңлыйм, без дөньяның бәлки 6-дан 1 җир шарының 6-дан 1-ен били идек, һәм минемчә андый вакытлар яңадан килә башлый, һәм кешеләр аңардан куркалар, әмма шул ук вакытта безнең игене түгел, игелекне күрсәләр, минемчә алар бирешеп безнең эшпишмакларын үзләренә кабул итерләр дип уйлыйм. Һәм тапшыру ахырында менә ниндирәк киңәшләр бирер идегез? Барырга кирәкме чит илгә? Һәм шул вакытта менә сез ни өчен кайттыгыз әлегә? Ни өчен кайттым дип дөресен әйткән, мин Казанга вакытлыча гына кайткан идем, визаны яңартырга дип эшкә урнашкан идем. Һәм менә очып китәргә беренче көн калгач, очып китмәдем. Шалтыраттым, әйтем, гафу итегез, мин калам. Киңәшләр менә сездән Надир шулай. Барып бик күп итеп өйрәнегез, үзегезнең татарлыгыгызны онытмагыз. Бездә бик тирән жан бар дип әйтергә була. Һәрбер халыкның үз характеры бар. Без үзебезнең характерны әле дә белеп бетермибез. Тышка чыгып, башка кешеләрне күреп, үзегезне өйрәнегез. Таһир, синең киңәшләрең? Минемчә 100% чит илләргә барырга кирәк, кайдадыр яшәп калырга кирәк һәм әлбәттә өйгә кайтырга кирәк. Өйгә дә кайтырга кирәк. Мин үзем кайтам һәм тагын кайтачакмын. Һәр вакыт Казанда, Татарстанда яшәячәкмен дип әйтә алмыйм. Һәм тагын да күбрәк процент мин кайдадыр тагын яшәячәкмен, ләкин өйгә кайтачакмын кайчан да булса. Әлүсә, сезнең фикер?
Мин бәлки җыр сүзләре белән әйтерем, чөнки минем өчен җыр яздылар шушы тарихларны ишеткәч. Тик мин монда туган, тик мин монда туган, мин Казанда калам, мин Казанда калам, татар булыр минем балам, татар булыр минем балам. Бу сүзләрдән соң инде миңа калса башка фикерләр кирәк тә түгелдер. Рәхәт булса да торган җир сагындыра туган ил дип юкка гына әйтмиләр. Шуңа күрә һәркем үзенең тормышыннан канәгать булып яшәсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.